несоблюдающие мусульмане, татар, башкиры. Не пропустите эту важную мысль. Соңгы 2 көндә күпләр 15 яшьлек Салман турында ишеткәндер. Ул бик яшь килеш көтмәгәндә фаҗигале рәвештә бу дөньядан китеп барды. Мин хәзер Салман турында түгел, ә безнең хакта әйтәсем килә. Күпләр минем туганнар арасында да, танышларым арасында да пенсиягә чыккач намазга басармын, олыгайгач үзгәрермен, ишедән туктармын, тартудан туктармын, әле вакыт бар. Әле мин яшь дип әйтәләр. Ләкин безнең кайсыбызга картлык вагыда әйтелгән? Кем безгә иртәгә кадәр яшәргә гарантия биргән? Беркем дә. Шуңа күрә мин сезгә бүгеннән үк идеаль мөселман булгыз димим. Мин үзем дә идеаль түгел. Мин дә барысында бер көндә башламадым. Башта 5-6 ел уразасын тоттым. Аннан иртәнге намазга күчтем. Аннан соң әлхәмдүлиллә 5 намаз укый башладым. Аннан соң бер еллап үткәч кенә яулыгын кидем, әлхәмдүлиллә. Беләм, ул авыр. Мин үзем дә беләм аны. Мин әле һаман да өйрәнәм, һаман да үз өстемдә эшлим. Һәм иң мөһим нәрсәне әйтәсем килә. Ниндидер булмаган киләчәкне көтү урынына көн сайын идеаль булмаган кичкенә адымнар ясагыз. Чөнки иртәгәге көн һәркемгә дә бирелмәгән.